Da әйтик, 12 февральдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Татарстанның халык язучысы Аяз Гыйләҗевнең тууына 90 ел тулуга багышланган тантаналы кичә булачак. Аннан соң шул ук бинада Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Таҗетдиновның иҗат кичәсе үткәреләчәк. Яраткан артистыбыз данлыклы Шепкинчыларның күренекле вәкиле Ринат Таҗетдинов бүген безнең янда утыра һәм без аның белән юбилей турында сөйләшеп алабыз. Хәерле көн, Ринат абый. Хәерле көн, Ринат абый. Сезнең бит инде туган көнегез, дән соң бер күп вакыт үтеп китте. 1 январь, әгәр ялгышмасак, туган көнегез. 1 январь шул январь. Менә бит кызык ул менә 1 январь көнне бит инде бер ай бердә үткәреп булмый. Хәтта минем балалар аптырыйлар инде. Без сиңа ничек җыелыйсың? Әйдә 1-2 көн үткән җыелый инде. Торып булмый бит. Береннән соң диләр. Менә шулай итеп ул минем юбилейлар бик сыңлап үтә теге бер 10 көнгә, 15 көнгә менә минем быел да менә юбилей үткәрәбез диләр. Инде юбилей үткәрүләрдән әзрәк туйдым да әлбәттә. Чөнки бездә бит театрда бик кызык менә 5 ел сайын бер юбилейni үткәреп алалар инде теге. 18 яшь әйләнәдә килә. Шуңа күрә быел менә инде 19 февральдә үткәрергә булдылар әйбит. Ничек вакыт туры килә бит, чөнки яңа ел бит театрның үзе бар, аннан соң бит ул январь айы шундыйрак ай булганда гел теге каникуллардан соң каникуллар әллә инде ниләр бик кыен көн нитү сайлап алуы. Шуңа күрә менә быел да шулай соңрак үтә инде. Ринат абый, менә сез узын иҗат юлы үткән кешендәй бит, шулай күренекле сабакташларыгыз белән. Менә вакыт шул кадәр тиз үткән икән, сезнең арттан да әле монда бик күп юбилейлар тезелеп тора сабакташларыгыз. Сез һаман да шулай бергә иҗат итәсез, бергә һаман да дус. Менә сезнең дуслыгыгыз нәрсәгә нигезләнгән ул? Әллә ул яшьлек елларының иң матур вакытларын бергә үткәргәнме? Әллә инде авыр вакытларда булгандыр, бәлки шулар һаман да сезне берләштерә торгандыр. Беләсезме, бәлки монда безнең менә педагогыбыздан да бик күп тора торгандыр. Минем педагог безнең инде общий педагогыбыз менә бу не буенча мастерство актера дип әйтәбез инде, актерлык салыгы буенча ул еврей иде, Михаил Николаевич Гладков. Ләкин ул шундый әйбәт кеше булып чыкты, шул кадәр әйбәт режиссер булып чыкты, шул кадәр шәп укытучы булып чыкты. Ул безне бер гаилә итте. Беләсеңме нәрсә? Юк. Ул белмәскә тиеш. Ишетәсеңме? Белмәскә. Шулаймы ни? Әйе, шулай. Син үзгәргәнсең әсәр. Ләкин син шул ук минем кызыл яулыклы талчыбыктай гүзәлем. Әйтмә шул сүзне. Әйе, әсәр. Тыңла мине. Мин китмәкче идем. Ант итеп әйтәм, сине күрмичә китмәкче идем. Мин бөтенләй бер чит хатынны очратырмын дип куркан идем. Дөрес, син үзгәргәнсең. Ләкин син шул ук әсәр икәнсең. Хәтта тагында матурланып киткәнсең. Ал улыбызны. Китик бергә, ләкин инде бөтенләйгә инде бер вакытта да аерылмаска аңлыйсың әсәр. Бөтенесен яңадан башлыйбыз. Ул юбилей шундый нәрсә ул. Менә Мәскәүдәге зур артистларның юбилейларын күргәнегез юкмы? Алар килеп утыралар да, шунда нәрсәдә эшләп утыралар, әйбит, бөтен кеше алар өчен эшли. Әйе. Бездә андый хәл түгел. Без үзебез тырышабыз һаман да. Менә 80 яшендә булса да, нәрсәдер эшләргә, нәрсәдер күрсәтергә кирәк. Сценарийсын яза инде безнең менә яшь драматургыбыз. Ул нәрсә языр, мин әлегә белмим. Безгә Сез дә белмисезләр. Ну, үзем әлбәттә берничә зөг уйныйм. Һичшиксез ансыз булмый. Ләкин килеп караучыларга бәйрәм әлбәттә булачак инде, бәйрәм рухы. Бәйрәм булачак, бәйрәм рухы ул әлбәттә шул теге ничек дип әйтәм. Аны котларга килүчеләр бик күп була. Бөтен Татарстандагы театрлар килә инде. Хәтта Татарстандагы гына түгел, башкортлардан да киләләр, нидән, Оренбургтан да якын дуслар киләләр инде, бергә эшләгән аларның юбилейларына. Без йөрибез, алар безгә киләләр дигән сымак. Ринат абый, субханалла, сезгә карап утырабыз да, артист халкы
картаймый деген фикер. Фикергә туа. Ахырсы гел яшьләр арасында яшәгәнгә. Ансы да бар дәрәҗәдә калган сурабыздыр теге яхшы. Әллә башка төрле. Энергияләрен әйбәт. Яшьләрне яратасызмы сез менә алар Мин бик яратам яшьләрне, чөнки мин театр өчен бик борчылам, җәмәгать. Беләсез, менә ни өчен мин әйтәм аны? Артист булуның бер искиткеч ягы бар аның. Әйтик, менә мин кай вакыт без инде менә олы кешеләр хәзер әйбит. Урамнан барам, бер әби киләдер, кайнасып, ой, сен булып кичә карадым, син ой рәхмәт. Менә шушы үтерә инде менә беләсез. Менә ул кызык бит. Менә театрда эшләп киткән кеше аннан аерылу читен. Ул яңадан киләләр. Шоферларыбыз да хәтта эшләп китәләр дә, аннан 1-2 елда яңадан әйләнеп кайталар әйбит. Сәхнә ул шундый баткаклык ул. Ул баткаклык әйбәт сыйфатта дип әйтүем инде. Анда халык килгән кешенең китәсе килми. Әлбәттә, менә актер кешегә ул бик нык сак булырга кирәк бөтен яклап. Тамашачы синең ул тигәниләрен күрергә тиеш түгел. Тормышыңны күзәтеп бара, игътибарда күреп кенә бара. Менә кая барсак та без менә каядыр футбол карарга барсак та анда да халык җыелып дә таныйлар бит инде. Корган нәрсәне таныйлар, менә телевизордан әзрәк менә чыгышлар булгалый, шуннан далар бик күп таныйлар әйбит. Менә шуңа күрә безгә бик нык сак булырга кирәк һәм игътибарлы булырга кирәк һәм үз истеңдә бик нык эшләргә кирәк. Һәм ләкин барыбер инде әлбәттә теге артист булыр өчен әлбәттә талант та кирәк. Талантсыз булмый. Әгәр дә булай теге нигенә чыгып кына уйныйм дип уйласалар булмый. Чөнки образында бик нык эшләргә кирәк. Ул булай гына теге сиңа менә килде дә туды, чыктым да уйнадым, бәтенәсенә бәрдем дип сөйләп булмый. Монда бик нык тырышырга кирәк. Шушы сүзләрен дәвам итәм, яшьләргә бер-ике сүз белән генә менә шулай эшләгез дип әйтә, бер-ике сүзегез бармы? Төп сүзләр. Алай дип әйтүе кыен, ләкин яшьләргә ялкауланмаска кирәк. Һәм беләсезме, менә укырга кирәк күбрәк. Укырга кирәк. Менә минем телем бик начар иде. Мин мишәр малай иде. Шуңа күрә мин менә Мәскәүдә инде менә Туфан Миннуллиннар, Ахтам Зариповлар безнең минем өстән Батуллалар көләләр иде. Мин шуңа күрә шул кайгырдым. Мишәребез безнең дип. Әйе, мишәр. Шуннан соң мин теге йоклаганда да астагына кабызам да китап укып ята дим. Китап укыйсың. Телне шомарту өчен. Ренат абый, сезгә бик зур уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт инде. Рәхмәт сезгә бүгенге иртәдә безне зурлап килгәнегез өчен. Без барлык тамашачылар өчен исеменнән Рәхмәт, бик зур. Юбилеегыз белән котлап калабыз.